Җиңү көненә багышланган бәйрәм чаралары башкаладан тыш республикабызның һәрбер шәһәрендә һәм районнарында үткәрелде. Биектауда узган парадтан хәбәрчеләребез язмасы. Бу җиңү җиңел бирелмәгән. 7 Советлар Союзы герое һәм 2 социалистик хезмәт героеның туган ягы булган Биектауда бөек җиңү парады ел саен зурлап оештырылып килә. Дөрес узган ел киң кулачлы үткәрә алмадылар. Аның каравы быел Биектау район үзәге хәтер һәм хөрмәт мәйданына әверелде. Безнең кадерле ветераннарыбыз, хөрмәтле Биектаулылар һәм районыбыз кунаклары. Мәйдан түрендә иң кадерле кунаклар, сугыш ветераннары, тыл хезмәтчәннәре һәм Советлар Союзы геройларының туганнары. За 1 месяц пришлось наверстать. Бәйрәмгә бер ай гына әзерләнсәк тә, барысы да ниятләгәнчә узды, өлгердек. Парадта күрсәтелгән техникалар барысы да чын түгел, аларны һәр оешма, алар 50-дән артык үзе ясады дип уртаклашты Биектау районының хәрби комиссары Александр Найденов. Много и зрителей, и участников парада. Я считаю, что парад удался. 9 каһарман портреты белән бизәлгән сәхнәдә бәйрәмнең рәсми өлеше тәмамлангач, мәйдан бер мәлгә сугыш башланган көнгә кайтты. Враг будет разбит, победа будет за нами. Шул арада җиңү таңы да атты. Нәкъ менә җиңү таңын якынайтучылар хөрмәтенә багышланган бәйрәм үткәрү бер яктан бурычыбыз булса, икенче яктан үсеп килүче буынга үрнәк тәрбия чарасы. Парад беренчедән көне дә бик матур булды, артистлар да бик әзерләнде, 52 техника үтте бит инде. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары, Биектау районыннан.